Метродан ерак түгел икән. Бу шәһәр үзәге инде. Монысы бик әйбәт. Татнефть-арена спорт комплексы да Чистай урамында урнашкан. Кай вакыт хоккей уеннарын барып карарга була. Бу урамда мегаполис кибете дә бар икән, әтисе. Анысы Камилә белән сезнең файдага инде, әнисе. Менә ул беренче катта урнашкан 3 бүлмәле фатир шушы була. Әйдәгез. Рәхим итегез. Әйбәтләп карагыз. Менә алгы бүлмәдән башлыйк. Зурлыгы ничек? Минемчә, матур абуйлар ябыштырырга кирәк була. Анысы өчен борчылмагыз. Ремонт ясарбыз. Алга үтәбез. Менә карагыз. Биредә бәдрәф, юны бүлмәсе. Аш бүлмәсе кичкенәрәк түгелме соң? Тәрәзәләре урам якка карый икән. Биредә транспорт хәрәкәте көчле. Шулай шул, тузанлы да булырга мөмкин. Бүлмәләр дә бик зур түгел икән. Бик ошамый. Кунак бүлмәсе дә кичкенәрәк. Сезнеңчә ничек? Монда бүлмәләрнең урнашуы ошамый. Бәясе дә бик арзан түгел. Шулаймы? Бәлки башка вариантлар булыр. Мин тәкъдим итәм, сез сайлыйсыз. Минемчә, урыны начар түгел. Бу фатир ошамаса, шушы урамда тагын бер фатир карарга мөмкин. Яхшы, рәхмәт. Бер-ике көннән тагын хәбәрләшербез. Хәзергә сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Сезнең шалтыратуны көтеп калам. Сау булыгыз.